Исәнмесез барыгызга да. Мин дә шыгырданнан булгач, миннән күп кеше ит турында сорый һәм әлбәттә казылык турында сорый. Ничек ясыйсыз, кайдан аласыз, күп ашыйсызмы, һәр көн ашыйсыздыр дип әйтәләр. Шуның өчен бүген казылык турында сөйләшәбез. Әйдәгез, мин сөйлим, ничек казылыкны дөрес кисергә. Күп кеше кисә казылыкны, менә колбаса шикелле, менә шулай итеп. Ни в коем случае алай эшләргә ярамый. Әзрәк кенә барасыз, 45 градус примерно, и кисәсез. Шундай озынча булырга тиеш ул. Минем ассистент әйтә, юка булырга тиеш, менә шулай итеп. Менә бу идеальный кискән казылык була. Вот. Нәрсәгә мин сөйлим? Мин әлегә шыгырданда һәм Инстаграмда миңа күп кеше яза иде, каян алдыла сезнең шул тәмле казылыкларыгызны дип. Хәзер карантин вакытында бит инде кешеләр бер-берсенә яхшылык эшләргә тырышалар, файдалы эшләр кылырга тырышалар. Мин дә файдалы эш эшлим әле. Менә мин шыгырданда, димме? Шыгырданнан казылыклар алам һәм Казанга алып киләм. Әлбәттә бөтен кешегә түгел. Бәлки кемдер яратмыйдыр казылык. Кемнәр менә ярата, кемнәр шушы казылыкны татып карыйсы килә, миңа дирекказыгыз. Мин шыгырданда вакытта аны алып куям сезгә дип. Аннан алып киләм дә Казанга тапшырам. Вот.